Эрле күн кадерле тамашачылар, бүгүнкү ошондой форматта сага видео. Биздин конак Урал Каримов, ол башкорт асык КВН лигасынын жетекчиси. Одакка видеону ходуп турмайым, берем хороо. Мына хин Урал баллар менен студенттар менен ушундай КВН форматтан үткәргәс беләһен, менә хорайым тим хәзерге көндә Башкортстан җәмәгать оешмаларының хәле нисек Башкортстанда? Рахмат хорауыгыз өчен. Әлбиттә, менә килә без бүген ошондай ямлы Бүрен yerinde forumda Башкорт яшьләре йыйыны дигән форумда очраштык һәм бу форумның оештыручыларының бере Башкорт бөтенләй башкортлар курултайы булып тора. Һәм Мәскәү һәм Петербург студентлар ассоциациясе битендә. Һәм без дә Башкортстан КВН лигасы бында үзебезнең площадка бар һәм яйгы кубок үткәрәбез. Һәм нимә әйтке килә? Элекке һәммак күп кенә кеше һаман да һөйләй бит инде. Менә Башкорт яшьләре иттифагы булды бит инде. СБМ, башкортлар вакытта йыелышты, бергә булды. Bunday format birinchidan yo'q hozir birdan bir uyushma yo'q Bashkurt yoshlarlarining ham bu yo'qda hamda ul bunday ko'pgina kishilar so'rab qo'yadi balki ul kerakmaydi. Men ayta olmayman kerakmaymi. Mana bugungi kunda milliy uyushmalar yoshlar uchun yo'q. Bashkurt КВН ligi ул shunday КВН булһа ул шул рольдә уйнап тора кайбер өлкәләрдә. Һәм минеңсә бында халыктың үзенең дә битарафлыгы роль уйнай, чөнки районнарда, калаларда, бәләкәй калаларда Өфөдән тыш нисектер яшьләр җәмәгать эшенә алып бармайдар. Һәм амна Мәскәүдә, Питердә әлбиттә монда безнең милләттәшләр ситтә булгас, улар нисектер активрак эшләйдер. Һәм икенче яктан караһаң, элекке шул Башкорт яшьләр иттифагы эшләгән төрле сараларда, онда төрле өлкәләрдән дә килә, сит өлкәләрдә башкортлар яшәгән, улар да килә торган һәм ниндәйдер бердәмлек күбрәк булды. Менә мин бүген Хамар өлкәһе башкортлар белән һөйләштем. Ураным хәлләр нисек килдегез, улар кисә бактыһың танышмаганда бер кем менән дә утыралар, бер кем дә белмәй. Минеңсә бу оештыручыларга уйланырга кирәк. Яшьләр бер-берсе менән беренче көндә аралашып, танышып, тәүдә шундай теге күпердә эшләп, икенче көндә бер-берсен бер-берсен белергә тиеш дип уйлыйм. Әлбиттә. Һәм монда шул безнең башкорт яшьләр арасында тергедергә кирәк мондай бәйләнешләрдә һәм оешмалар турында уйларга кирәк. Мин уйлыйм, бөтенләй башкортлар курултайы эргәһендә яшьләр оешмаһы бармы, юкмы, ул булырга тиеш, тергеделергә тиеш. Һәм регионнарда яшәгән башкортлар Башкортстанда килгәндә, монда без хуҗалар булып, организаторлар булып, уларны матур итеп каршы алып, танышып, һөйләшеп, ул вакытта гына безнең зур эшләр килеп сыгасак. Силәбе өлкәһендәге башкортлар, Хамар өлкәһендә, Свердлов, Оренбург һәм башка башкортлар яшәгән төбәкләрдә связь булырга тиеш. Әлеге вакытта Кызганска каршы ондай связьләр югалып калды. Беренче сорауга килгәндә, мин уйлыйм инде шундай хәлләр яхшымы, насармы, бу социологтар исәпләргә, нисектер карарга тиештер. Мин әйтә алмыйм, объектив хәл. Интернетта бәлки күбрәк аралашалардыр, шуга әлеге көндәрдә бәйләнешләр шундайрак. Менә беренче форумдарда күп башкорт теле булды. Evet. Онда булды. Юкмы, белмәйм. Мин булдым, шуга беләм, онда күп башкорт телендә спикерлар булды. Хәзерге форумдарда мин белгәнемсә бернисәү генә яки берәү генә спикер башкортса һөйләй. Шуның турында нимә уйлыйсыз? Менә ниндәй форумдарды әйтәһегез? Беренче форумдар тип элек гомумән менә без хәзер соңгы елларда форум өчен форум һәммәгрәк килеп сыган. Арна һай ниндәйдер форум үтә, яшьләр менән кемдер эшләй. Безгә нисектер теге русча әйткәндә определиться итәргә кирәк. Без нимә яшьләрдән нимә без теләйбез, нимә булырга тиеш яшьләрдән һәм милли сәясәт ягыннан шул ук дөрес әйтәһегез. Менә башкорт телендә башкорт яшьләре өчен башкорт контенты дип әйтәбез интернетта, шул форумнарда да булырга тиеш. Дәрик менә Уфа форумда эшләгәнек без 5 оешма берләшеп бергә. Хәзер шундай форматта һәм шул башкортлык дигән нәмә башкорт телендә, башкортса бәлки күбрәк без нисектер башкорт телендә концертларга гына калдырабыз һәм ул әлбиттә
куанырлык мында бер нәмә юк. Уйланырга кирәк. Шуга монда мин уйлайм инде форумнарның оештыручылары җәмәгатьчелек белән бергә уйлап эшләргә тиеш. Шул ук Атайсал форумы булды бит инде. Монда башкорт телендә булдымы? Мин булдыммы? Мен дә булмадым. Шуга мин дә булмадым, әйтә алмыйм. Безнең һинең тамашачыларың караһа ятһындар, әйтһендар, мин белмәйм инде ул туралы. Но минең фикерем мотлак башкорт телендә 50% башкорт телендә булырга тиеш. Сәясәт буенча 50% рус телендә. Чөнки башкорт теле дәүләт тел буларак бөтен ердә булырга тиеш. Был форумга һез килдегез шул КВН һамакмы, әллә катнашусы һамакмы? Без был форумда Башкорт АСК КВН лигаһы буларак безнең командалар монда килделәр һәм оештыру комитеты әгъзалары. Без был форумда дәүләт яшьләр сәясәте буенча дәүләт комитеты менән бергә эшләйбез. Шул юктан ярдәм итәргә килдек һәм безнең Яйгы кубок дигән фестиваль булачак 24 августта, белмәм, был тапшыру касансыга һәм шул Яйгы кубоктың җиңүчесе безнең ярым финалга чыгачак. Шул менә башкорт телендәге менә без әле быга тикән әйткән контент менә безнең шул КВН уены була. Һәм площадкаларда эшләйбез һәм бер-беребез белән аралашабыз, чөнки ел барышында кайбер командалар менән, башка әгъзалар менән, осын әйткәндә һөйләшеп тә вакыт та табып булмай, һөйләшеп алырга ничек хәлең белешеп теге табигатьтә бит инде бергә шул икенче бер спикерды тыңлаганда шунда һөйләшеп утыраһың. Яшьләр сәясәте бүлектәренең комитетларының җитәкчеләре калалардан килде бит инде. Улар менән һөйләшәбез, чөнки бергә эшләйбез, күп проектлар башкарабыз. Мондай форумнар әлбиттә кирәк. Яшьләр аралаша, мин монда Сибай калаһыннан дусларымды осраттым, башка районнардан осраттым, оешмалардан осраттым, һөйләшәң, башка темаларга аралашаң һәм шул ук Мәскәү башкортлары башка өлкәләрдән киләләр бит инде. Әлбиттә файдаһы бар. Саф башкортса барам һәдә шул һәрбер башкорт КВН лига. Әллә моны беләбез бар башкорт телендә диалектлар. Һәдә катнашамы диалект телендә һөйләшкән командалар. Һәм һәдә саф башкортса башкортса КВН лига. Безнең башкорт АСК КВН лига саф башкортса дип әйтә алам. Һәм диалектларга килгәндә безнең менә быел гына Башкортстан Республика башлыгы грантына үткәрелгән Шаян лига дигән проект үтте. Зур проект һәм финалда 200 команда Төньяк Көнбайыш диалектында рәхәтләнеп чыгыш яһаны. Без сикләмәйбез. Ондай безнең сикләүләр юк. Ниндәй телдә улар һөйләшәләр, үзләрен теге башкорт КВНда без уларда аңлайбыз, тәрҗемәсе кирәкмәй. Улар үзләре чыгыш яһаганда, менә шул Нефтекама калаһыннан, Тәтешле районыннан командалар булды. Нефтекаманың колледждан һәм Тәтешле районыннан һәм кызык командалар булды һәм минеңсә диалектларда чыгыш яһайлар икән. Яһагандар, монда бернидә дә насар күренеш мин күрмәйм. Булһын, яхшы. Һәм әдәби телдә һөйләшәләр икән, әдәби телдә чыгыш яһайлар. Шуңа безнең саралар шундай форматта үтә. Хәзер блиц һорауҙар бирәм, улай һорауҙарҙы биргәнем юк әле. Һиңә иң оҡшаған Башҡортостандың районы? Был әлбиттә теге мин тыуган, мин Күмертау калаһында тыудым һәм күп бала сагымдың күп вакытын Көйргәҙ районында үткәрдем. Әсәйемдең тыуган авылында, Ҡансара дигән авылда. Шуға матур тәбиғәте түгел, теге ниндәйҙер нәмәләр менән, күлдәре менән, ул минең тыуган ягым һәм Ишембай районы минең атайымдың тыуган ере. Һәм Көйргәҙе һәм Ишембай райондары минең яраткан райондар дип әйтә алам. Бәләкәй саҡта ниндәй иң яратҡан мультик? Мына һин әйттең дә, мин иң яраткан мультик ул Жил-был пес. Онда бер эт, бүре менән шунда мажаралары. Ул бер элекке әкият буенча төшөрөлгән. Бәләкәй саҡтан иң яратҡан әкиәт? Иң яраткан әкият ул минең мына ике әкият бар. Иң яраткан беренчеһе ул Аҡъял батыр. Атай уны һөйләй торгайны. Һаҡалы мең ҡарыш, үҙе бер ҡарыш дигән бабай
теге бер батырды колагынан сөйгә элеп куя һәм шул әкият һәм икенче әкият уны минең атайым гына һөйләй, мин уны уйлап караган. Ул теге урысларда бар ул теге аюның арткы нәмәһендә кызыкка йөри бит. Шул әкиятка охшаган, только шундай түгел, ике апалы һеңлеле кызлар турында берәүһен аю алып китә, икенчеһе апаһын артыннан бара, таба һәм уны коткарып алып кайта. Минең атай бәләкәй чакта уны һөйләй торган. Яңгырак әйткәнем, минең кызыма ла атай һөйләде шул әкият, бик кызык әкият. Әйткәндә яңгырак кына. Бишә улым туды. Улыма ла һөйләр атайым. Алла бирә. Рәхмәт. Әгәр КВН шик булмаһаң, кем булыр инең? Шул Мин гомумән тарих менән шөгыльләнәм. Тарих факультетын беттем, ләкин шулай географияны ярата инем һәм бәлки сакта архитектор булырга хыялланам. Һәм Өфөлә Курай формасында зур башня төзергә һәм шунда бизнес-центр, кинотеатр һәм ресторан эшләргә дигән хыял бар инде бәлки сакта. Дальнобойщик булгым килмәде. яраткан блюдың. Яраткан блюдом. Бишбармак дип әйтһәм, ул әлбиттә Креветка. баналь рәвештә килеп сыгат. Иң яраткан минең креветка. Креветкаларны яратам, морепродукт, балык. Курылган балыктар дип әйтәм, кыздырылган. Әгәр туур урыныңды хайларга бирһәләр, кайда туур инең? Ну, мине белгән кешеләр бар, белә инде, мин теге канәгатьмен. Туган ерем менән Башкортстанды яратам, ләкин бер ер миңа, бер кала миңа бик нык охшай, Рио-де-Жанейро. Шуга шул Рио-де-Жанейро булһын, әгәр дә мин икенче ердә хайлаһам. Бала сактан нинди машинала йөрергә булган теләгең? Бәләкәй сакта, юк, бәләкәй сакта мин Volvo турында хыялланган. Volvo текә машина иде. Әле лә теге насар дип әйтеп булмай, ләкин бәләкәй сакта ул ничек Спорт машина ул. Юк, BMW һәм Mercedes түгел, әмма Volvo миңа охшый торган, мин белмәм бәләкәй сакта. Кайһы музыкаль инструментта уйнайһың, яки уйнарга теләр инең, тик инде ху. Хук дип әйтергә булмый инде, менә гармунда уйнарга бәлки пенсияла өйрәнермен, ә былай курайга йөрү беренче тапкыр өйрәнем дә ташланым, уйнай белмәйм. Кызганычка каршы. Һәм ул инструментта уйнай белмәйм, музыкаль коралда уйнай белмәйм. Все булгандыр. Все булды. Рәхмәт.